ул үлемне һәм тереклекне яралтты. Кайсыгыз яхшырак гамәлле икәнлекне сынар өчен. Һәр халык үз мәдәниятендә тәрбияләнә. Бу табигый. Үзен мөселман санаган кешенең күңелен Коръән дуасы иркәли. Ә мәчет манарасы күз күрке. Бу фани дөньяда яшәү җиңел түгел. Кеше адам рәтле көн күрер өчен мадди ягын даими кайгыртып яшәргә һәм аның өчен көрәшергә мәҗбүр. Аллаһ йортында исә тынычлык табарга һәм борчулардан арынырга мөмкин. Биредә адам баласы рухи кыйммәтләрнең бәһасен аңлый. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хазрат. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хуш килдегез. Әйдәгез, рәхим итегез. Безнең бит әле бу ачылганнан соңда булганыбыз юк. Әйе, алхамдулиллаһ, җәй көне ачып җибәрдек. Нәрсә кыяфәттә булды инде. Аллаһның рәхмәте белән. Без Казандагы Рәхмәтулла мәчетендә. Якты, киң һәм матур гыйбадәтханә. Аллаһ йортын яраткан кешеләр өчен шундый тыныч урын. Өстәвенә бу мәчеттә ниндидер үзгә нур да бар төсле. Мәчет белән якыныңрак танышканчы бер сорауымны бирим әле. Менә кеше мәчеткә килгәчтә нинди булса тәртипләрне, кагыйдәләрне үтәргә тиешме? Аның язылган я булмаса язылмаган кагыйдәләре, әдәпләре бармы? Билгеле. Инде хәтта ислам диндә өйгә кергәндә, ашаганда, ишкәндә тәртип булган кебек мәчеткә килүнең дә аерым бер тәртибе бар. Мәчеткә кергәндә гадәттә инде бисмиллаһ Аллаһумма афтах ли абваба рахматик дип әйтәбез. Ягъни Аллаһ исеме белән Я Раббым, миңа үзеңнең рәхмәт ишегеңне ачсаң иде дип дуасын укыйбыз да, уң аягыбыз белән атлап керәбез. Тәртибе шулай ук. Намаз, мәчет намазы дигән әйбер бар бит хәзер. Әйе. Аны уку мәҗбүриме? Тахиятул мәсҗид намазы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укымыша торып, утырмагыз дигән сүзе бар. Бездә инде бу нәфил намазын укырга ярамаган аерым бер вакытлар бар. Мәсәлән, зәүгәл вакытында мәчет намазы укылмас, кояш чыкканда, кояш байганда әйтик аерым макрух һәм харам булган вакытлары бар. Инде башка вакытларда без инде мәчет намазларын укырга тырышабыз, алхамдулиллаһ. Бу нәрсә бирә? Менә бу мәчет намазын уку хәзрәт. Бу өстәмә рәвештә әҗер савапмы кешегә? Кыямәт көнендә адам баласының иң беренче фарыз намазлары карала. Фарыз намазларыннан соң аларга кимчилек килгәндә нәфил намазлары аларны тулыландыра, тутыра, әҗер саваплары арта, димәк ки кыямәт көнендә мизанда без инде аның фазылиятын, әҗерен, савабын күрәчәкбез иншааллах. أشهد أن لا إله إلا الله. رحمة الله мәчете 2021 елның Курбан байрамы алдыннан ачылды. Шулай да аның беренче каты Рамазанга ук өлгертелгән иде. Һәм ай дәвамында биредә ифтар мәҗлесләре оештырылды. Шундый бер кичтә мәчет төзелеше иганәчеләренең берсе Ильяс Гыймадов аның нинди булачагын сөйләгән иде. Белүемчә, бу Рәхмәтулла мәчетен төзүче оешманың җитәкчесе сез бит инде. Әйе, мин булам, алхамдулла. Әйе. Субханалла, бик матур булып инде күтәрелеп килә. Бик шат, мин бик шат. Сезгә шаса, әйе, менә шундый яхты, чиста, әлегә полностью төзеп бетерелмәгән, ләкин без тырышабыз, алла теләсә тиздән ашырбыз дип. Нигезләре нык булачакмы, диварлары ышанычлы булачак? Менә күргәнегезчә, без цокольный этажда, әйе, цокольный катта, бөтен мәчетләрдә су үте подвалларга. Монда күргәнегезчә, бөтен җирдә кыры, чиста, матур су үтми, барсы да әйбәт. Үзегезгә төзегән кебек кызысыз. Үземә төзегәнгә караганда яхшырак итеп тырыштык, Аллаһка шөкер. Үзем генә түгел, монда күп итеп инде рәхмәт әйтәсе килә менә шушы кешеләргә, монда йөрүче егетләргә, монда йөрүче генә түгел, бөтен Казан шәһәренең ассоциация предпринимателей мусульман, АПМ егетләре тоже бик күп булыштылар, алхамдулла. Безнең дусларыбыз, хоккеистлар, җырчылар, монда бөтен кеше катнашты. Бу теге минем генә эш дип әйтеп булмый, безнең генә эш дип әйтеп булмый, шуңа күрә фырсаттан файдаланып, барлык минем дусларыма, безнең кардәшләребезгә рәхмәт белдерәсе килә. Аллаһ Таала кабул итсен иде, менә бу безнең эшебезне. Фирәзә төсендәге гөмбәзләр бу яктагы бер төрле таш капчыкларның бер бизәге булган. Мәчет 500 генә квадрат метр мәйданда, гыйбадәт заллары 300 генә кеше сыйдырышлы. Шулай булса да, ул эчтән киң һәм зур булып күренә. Дивар биеклегендәге һәр яклы тәрәзәләрдән төшкән яктылык һәм түшәмсез гөмбәз биргән иркенлек шундый тойгы калдыра. Эчке бизәлешнең якты төсләре бер юлы рухи күтәренкелек һәм тынычлык бирә.
Мына түрдә булган аятыбыз бигрәк тә безнең иннама ярмур масаджид Аллаһ ман амана биллаһ ва йаумил ахир. Алла тәгалә Коръанда әйтә, Аллаһның йортларын Аллаһ тәгаләгә һәм ахиретгә иман китерүчеләр. Ва акамас сала ва атаз зака намаз укучылар һәм закат бирүчеләр. Ва лам яхша илля Аллаһ. Аллаһтан башка берәүдән дә курыкмаучылар торгызур дип әйтә. Мәчетебезне торгызган халык, безнең милләттәшләребез, дин кардәшләребез Аллаһ каршында инде вазифабызны үтәбез дип, мәчет булсын дип ихластан, шын күңелдән бирелеп бит инде үзләренең хәләл кешеләрен сарыф иттеләр. Алхамдулилла, без бик рәхмәтле, бик шөкер итәбез мәчетебезнең шу хәлгә җитүенә. Алхамдулилла. Шакыр инде бу аятны иң мөһим аят итеп түргә язып куйдык инде. Унда һәм сулда аңлаумча соңгы аятлар язылган инде. Әйе, унда һәм сулда безнең Фәлак һәм Нас сүрәләр язылган инде. Ә менә бу түрдәге дип әйтик монда әйләнә. Безнең гөмбездәге, гөмбез әйләнәсендә булган аятыбыз ул мөэминнәрнең Аллаһ Тәгалә сыйфатлаган сыйфатлары. Анда сабыр итүчеләр, анда Аллаһка тугры булучылар, иман китерүчеләр, Аллаһка итагат итүчеләр, ураза тутучылар һәммәсе хакында Алла Тәгалә димәк җәннәттә үзенең әҗер савапларын бирәмен дип әйтә. Намазны шулай җәмәгать белән уку аны ялгыз кылуга караганда 27 мәртәбә дәрәҗәлерәк. Бер сафта ингә иң килеш Аллаһ каршына басу мәхәлләне берләштерә һәм аңа көч бирә торган гамәл. Шуңа күрә манаралы корылма булудан тыш Аллаһ йорты рухи тартылыш урынында. Гәрчә мәчет сүзе гарәпчәдән сәждә, ягъни гыйбадат кылу урыны дип тәрҗемә ителә. Намаз, бигрәк тә җәмәгать белән намаз уку мәчетнең төп билгеләнелеше. Әһәр мәчеттә диярлек оештырыла торган дин нигезләренә укытулар Аллаһ йортларын тагын да җанландыра. Рәхмәтуллада укулар мәчет ачылу белән үк диярлек башланган. Дини гыйлем алырга кичкенәсе дә, улысы да килгән. Алар 6 яшьтән алып 75 яшькә кадәрле кардәшләребез. Мәсәлән, ханымнар бүген Коръәнне дөрес уку дәресенә җыелган. Әлхәмдүлиллә, килгәндә ишактагы кебек түгел. Менә дин кардәшләребез белән бергә Коръән хатим дип әйтик, мин дә рәттән укып барабыз. Машалла. Күрше йорттагына яшим дидегез. Менә монда гына күрше йортта тәрәзә төбендә мәчет, миңа монда кермәсәм гынах. Алай булгач бик шатлангансыздыр инде монда мәчет булуына. Монда бит инде бу мәчетне сала башлаганда бик күп каршы чыгучылар бик күп булды. Безнең милләттән түгел кешеләр. Менә үзебезнең подъездда торучылар адвокат җалладылар, акча җыеп подъезд буенча, квартира буенча. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә бар. Теләп киләм. Бик теләп киләсе килеп килә. Укыйсым килә, дөресләп укыйсы килә ырын. Сез мәчеттән ерак яшисезме? Юк, монда күрше домда гына. Күрше йортта гына. Каршы зыртта, менә бу мәчет каршында гына. Ничек түздегез мәчетнең төзелеп бетүенә? Бик түземсезлек белән, бик сөенеп киләр рухатлы рәхәт, чишмәсеннән су белән файдаланабыз. Чишмә су бик тәмле, юқырға да бик теләп киләм, бик теләп. Жалғышларын түзәтеп, оқып барабыз, Аллаға шүкір, Алланың рәхмәте жағылсын. Укытучыгыз дишек әйбәтме? Бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Бөтенесенә өйрәтә, бөтен ялгышларын төзәтә безнең. Аллаһка шөкер. Менә укыйбыз. Төзәткәч шулай үпкәләмисезме? Нинди үпкәлә булсын инде, монда бит Коръәндә үпкәләргә бер нәрсә дә ярамый. Рәхмәт, Алланың рәхмәте генә явылсын. Дин нигезләренә өстәмә итеп Рәхмәтулла мәчетендә гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнү мөмкинлекләре тудырылган. Бу дөньяви дәресләрне яшьләр һәм балалар үз иткән. Хатын-кызлар, ир-егетләр һәм балалар өчен Коръән ятлау төркемнәре оештырылган. Иртән булуга карамастан, малайлар бу сабакларны да калдырмый.
Бу тирәдә яшәүчеләр алар мәчеткә мохтаҗ иде һәм мәчеттәге дәресләрне дә алар көтеп алгандыр дип уйлыйм. Мөгаллимәләрне, мөгаллимнәрне ничек җыйдыгыз, ничек тупладыгыз? Алар кайлардан? Иң беренче мөгаллимәләрне үзебезнең мәдрәсәдән ислам дигән кабул ителүнең 1000 еллыгы исемендәге мәдрәсә инде үзем анда мөгаллим буларак үземдә дә үзебездә дәрес алган апаларны 4 апаны инде абыстайны чакырып китердем. Аларның әйтик белем дәрәҗәләрен чамалап, алар белән таныш белешләре булгач инде миңа алар белән эшләү уңайлырак булыр дип инде төп кешебез шулар. Аннан соң инде чакырдык шулай ук калган беренчә остазларны, остабикәләрне әйтик. Шулай ук яшьләр дә килделәр. Мөхәммәди дә озакламай хафиза булачак кызыбыз килде. Ул инде Коръән дәресләре алып бара, Коръән ятлауны. Тагын да Россия ислам институтында лингвистика бүлеген тәмамлаган кызыбыз килде. Шулай ук ул инде чит телләрне, гарәп теле һәм инглиз телен бирә инде. Дәресләр татарча барамы? Дәресләр күпчелеге татарча бара, ләкин тожик, үзбек, казах милләтеннән шушы яшьләребез, шушы милләтләрдән. Монда инде үзенчәлекне аңларга кирәк. Татар кешесе әйтик, сорасаң, сорау бирсәң, балаларыгыз кайда укый дип сорасаң, күбрәк әти әни әйтә, без дип балаларыбызны спортка бирәбез, балаларыбыз инглиз теленә йөри, балаларыбыз репетиторга йөри, балаларыбыз музыка мәктәбенә йөри дип күбрәк шуларга әһәмият биргәндә, тожик, үзбек милләтеннән булган егетләр, кызлар, алар Коръән өйрәнүне, Коръән ятлауны хуп күрәләр. Беренчелек куялар. Беренчелек, беренче урынга куялар. Шуңа күрә бу бу мисалны җәмәгать без башка шәһәрләрдә генә түгел, димәк, Казанда да күрәбез һәм сер түгел. Әгәр дә без диндә артка калабыз икән, тожик, үзбек егетләреннән, кызларыннан безнең әйтик алмашка килә торган остазларыбыз әз булачак. Татар егетләре, татар кызлары дин гыйлеменнән мәхрүм булмасалар иде. Хәзерге Рәхмәтулла мәхәлләсе әле 2007 елда оқыйышкан була. 2011 елны мөселманнарга Казан шәһәре башкарма комитеты тарафыннан Симонов урамындагы бу урын мәчет төзергә дип бирелә. Әмма бар дик 2019 елда гына төзелеш рөхсәте алынып, эш башланды. Күпләргә мәгълүм, тирә-яктагы йортларда яшәүчеләрдән бер төркем Аллаһ йортының төзелүенә нык каршы торды. Килешергә теләп сөйләшүләр уңай нәтиҗә бирмәде. Бары тик мәхкәмә карары гына хаксыз ризасызлыкка шик куйды. Булачак мәчетнең бер үк вакытта имамы да, төзелеш рәисе дә булган Рөстәм хәзрәт Ясавиев баштан ук күрше йортларда яшәүчеләр белән дус яшәргә, динебезне иң күркәм үрнәктә күрсәтергә ниятләде. Менә аның 2019 елда әле бәхәсләр кызу чагында биргән интервьюсы һәм аның сүзләренә дәлил быелгы видео. Төрле милләт вәкилләре яши бит инде, ләкин менә аларның да фикерләрен искә алып, безнең дә шундыктан шу җирдә, димәк, мәчет ишек алдында зурлап балалар өчен мәйданчык ясыйбыз иншалла. Монда әле безнең шишмә суыда булачак, артезиан коесы иншалла казырга ниятебез бар. Бу да инде якын тирә халык. Хәзер мәчет ишек алдында бәрәкәт чишмәсе урнашкан. Аңа юл һәркем өчен ачык. Берәүдән дә Аллаһ йорты ишек алдына кергәндә шәһадәт кәлимәсен әйттермиләр. Моннан тыш мәчет янында кайнар аш белән тәэмин итү җайланган. Көненә 100-130 кешелек кайнар ризык китерелеп, халыкка таратыла. Олар киләләр бик күп. Егетләр, ауыртучылар киләләр, менә бик ауыртук кешеләр, аларның акчалары җитми, пенсия акчалары. Менә бер апа килә, менә тоже ялгыз апа килә, татар апасы, ул киләләр бердә чыкмаган булган инде, менә егет белән ауырта, аягы төшкә охшап килә инде ул. Ягъни чын мәгънәсендә мохтаҗ кешеләр. Мохтаҗ, мохтаҗлар килә. Бер тәңкә ризыкка. Бер тәңкә ризыкка. Әлфия ханым Гарифжанова кайнар ашка дип килүчеләрнең хәлләрен дә сораша, кирәкле сүзләрен табып юатып һәм рухландырып та озата. Чөнки ул үзе дә күп кыйынлык аша узган, мохтаҗлык кичергән. Шуңа күрә авыр хәлдә яшәүчеләрне аңлый, ә хәләл һәм тәмле ризык таратуны оештырган кардәшләребезгә рәхмәтләрен укый. Ә адам баласына икесе дә кирәк. Хәзрәт, ә менә сезгә имам хатиб буларак бу мәчеттә имам хатиплык итү ошыймы? Мәчет сезгә ошыймы үзегезгә? Ошый, билгеле. Бу инде
Нче еллар буена тиге йөрөп, алхамдулилла шу хәлгә килгәч, йөрәккә сорымай булып ятайын дигән сайын ул сер түгел. Алхамдулилла. Гымма мәхәллә белән эшләү җиңелме? Билгеле, монда яңа мәхәллә. Әле күп кешеләрне белеп тә бетермибез, әле өйрәнеп кенә аралашып, танышып кына барабыз бит инде. Ләкин халык кайда да яхшы инде ул. Монда менә кайда гына эшләргә туры килсә дә, сагынып искә алабыз бит инде күп кешеләрне, күп бабайлар, күп әбиләр, күпләре инде ахиретгә күчкән, дөнья куйган бабайлар, әбиләр шулай бит инде. Менә шуңа күрә безнең халык ул бик аралашырга яратучан халык бит инде. Бик ягымлы халык, бигрәк тә өлкән буын, матур телле халык безнең, чиста, пөхтә, тәртипле халык. Инде алхамдулилла уртак тел табабыз. Алхамдулилла. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Рахматулла мәчетенең биредә төзелми калуы да ихтимал иде. Рөстәм хәзрәт Ясавиевның дин өчен кирәк булганда каршы йөзәргә мөмкин дип әйткәне хәтердә. Бу карарда үзен дөрес санаган, алай гына түгел шул дөреслекне алга сөргән имамны гайрәтле егетләр хуплады. Артыннан киң күңелле мөселманнар иярде. Шулай итеп бергәләп мәчет төзелде. Ул бөтен халык өчен иминлек, игелек һәм гыйлем үзәге итеп күрелә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محترم غزيز قرداشларым مبارك болсын жумга күндәребез السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى قرآنда әйтә بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم يعني бу Коръани Карим хакыйкатьтә халыклар өчен һидаяттыр диде. Hidayat degan so'z ul haq yo'lni ko'rsatuvchi kitobdir. Va yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-solihat hamda izgi amal qiluvchi mu'minlar uchun ul shodlik dedi. Ham va ajran kabira ham buyuk ajr dedi. Ya'ni shu oyatdan bizga anglashilganchi Qur'oni Karim ul bizga baxt shig'anog'i, ul bizning uchun hidayat shig'anog'i. Мөминнәр өчен ул шатлык һәм бийек әҗер бирүче китаптыр. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръанны төрле исемнәр белән атаган. Иң мәшһур исем, бөтен кеше белә торган исем ул Коръан исеме. Аллаһ тааля әйтә: "Инна җәмәәһу Коръана" диде. Хакыйкатьтә без бу Коръанны җыябыз диде. Коръан дигән сүз җәмәгат күп укыла торган китап дип тәрҗемә кылына. Икенче исеме улда булса ал-китабу, ягъни Аллаһ Тәгала бу Коръанны китап дип атады. Хәм әйтте үзенең калам шәрифендә залика ал-китабу ла райба фи. Хакыйкатьтә бу китапта, ягъни Коръандә шик һәм шөбһә юк Аллаһтан индирелгәненә диде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ни өчен китап дип аталган? Чөнки бу Коръәндә бөтен канунлар, бөтен хикмәтләр, тарихи вакыйгалар үз ишенә җыйган әйберне китап дип әйтәләр. Шуңа күрә Коръәни Кәримнең дә исеме китап кына түгел, ә әл-китабу дип әйтәләр. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгала шушылай итеп безгә мәзкур кыла. Икенче исеме улда булса әл-Фуркан. Аллаһ Тәгала Коръәнне Әл-Фурқан деп атады. Фурқан деген сөздің мәғанасы хақны батылдан айырушы китап. Ақны қарадан айырушы китап. Хәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Тәбаракаллази нәззәлә әл-Фурқана әлә абдихи лиякуна лил-аләмин назира". Ягъни мубарак булды бу Фурқан, ягъни бу Коръан китабы. Ул Коръанны Аллаһ Тәгалә үзенең мөбарак булган кылына Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә индергән диде. Хәм бу Фуркан, ягъни Коръан галәмнәргә лил-аләмин назира,
nəzir bularaq, yəni ündəvşi bularaq indirilgəndir. Əlbəttə, Qur'an-ı Kerimni anlar işin bizgə daimi rəvuşdə anın təfsirinə, həm qalimlərinin sözlərinə mürəcəqat itirək kirək. Qur'an-ı anlar işin fiqh qilimi də kirək. Qur'an-ı anlar işin təfsir gənə tügül, aqidə qilimi də kirək. Həm mantiq, şulay yox, əqərəb dili qilimi də kirək. Əgər də bu qilimlərini biz bilməsək, biz Qur'an-ı Kerimni anlay almayız. Qur'an-ı Şuşu bir Qur'an-ı anlar işin kub müfənni iyrənirək kirək cəmaat. Bugünə qədər Qur'an-ı Kerimni axırına qədər düşünüb olmay, çünki bu ilahi kitab. Allah subhanahu wa ta'ala bu kitabını zikr deyib atadı. Həm etdi, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Haqiqətdə biz bu zikrini, yəni Qur'an-ı indirdik, həm qiyamət gününə qədər biz onu saxlayacaqbız. Yəni Qur'an-ı bir kimdə özgərtə almay. Qur'an-ı Kerimnin bir xərfidə bir qaçanda özgərməyəcək, qiyamət gününə qədər barışaq, həm qiyamət gününə qədər biz də bizdən sonra gələn balalar da, anaqlar da oxuyacaq. Həm ən mühim və möhtəram cəmaət Allah Taala'nı zikr deyib atadı. Nə üçün? Və laqad yessarnal Qur'ana liz-zikr fa hal min muddakir? Haqiqətən biz Qur'an-ı yüngülətdik zikr üçün. Yəni kişi onu daimi oxurğa tiyiş degan söz. Kişi onun bilan əməl qızırğa tiyiş degan söz. İskə çürüşü, zikr qılışı, Qur'an-ı oxuşu bulur mikan deyib Allah Taala aytdı. Şulay yox möhtəram əziz qardaşlarım, Allah Taala Qur'an-ı Kerimni mauğiza deyib atadı. Mauğiza ol xeyirli vağaşçı degan söz. Kürkəm vağaşçını mauğiza deyirlər. Həm də Allah Taala aytdı: "Ya eyyuhannas." Ey kişilər, قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء يعني biz sizga mavğizani berdik dedi. Mavğiza degan söz jamoat ol vağazlovchi Qur'oni Karim kitobi degan söz. Qur'on ol bizning uchun vağazgina tugil balki ko'ngillarimizni shifolandiruvchida. Shuna ko'ra Qur'onning kelasi ismi shifo deb Alloh taolo atadi. Qur'onni shifo deb atadi. Ham aytdi وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا Biz bu Qur'an'ı indirdik sizge şifa bularaq dedi. Eğer de kişi Qur'an-ı Kerim'ni daimi rəvuşta okuyken, Qur'an-ı Kerim'ni her vaqtta da anın bilen ilimtədə iken, nindi gine avrular bolsa da, Allah Teala fizik avrularında, şulayıq ruhi avrularında davalı Bile biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tırmışından sahabalar Fatiha suresini okup, işkirip, davalı itirgan bulganlar, avru kişilerine. Eğer de kişi daimi rövüşte Kur'an'ı okup, anın bilen gamel kılıp şuşuna inansa, ışansa, Kur'an'dan şifa buladıp, o anın şifasını hiç şiksiz tabaşaq. Hem Allah Teala ala o Kur'an'ı şifadan sana nese dedi? O rahmet dedi. Yana bir isim birdi ona. Rahmet degan isim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, shifadan sana sadide wa rahmatul lil mu'minin. Mu'minlar ishin ol rahmat bularaq indirildi dedi. Hamda in dege mashhur isimlarning tag'in birisini aytasim kela An-Nur, Alloh taolo Qur'onni nur deb atadi. Haqiqatda Qur'on ul yoqtiliq, ul qalblarni yoqtirta, ul jonlarni yoqtirta, ul aqllarni yoqtirta hamayt Alloh taolo vattabi'un nura allazi unzila ma'a sin iyar shusha nurga ya'ni Qur'onga senga indirilgan Alloh taolo shusha silaganlar bilan amal qilib Qur'on bilan amal qilib Qur'on bilan yashab Alloh taolo ko'ngillarimizni nurlandirsa edi hamaytasim kela Qur'on bilan yashagan kishi kun sayin bo'lsa da aning bilan ani o'qisa da Kün sayın bir əzgine bu sada oqsa da, bir qaşanda xəsrət kurmayacaq. Bir qaşanda avrılıq kurmayacaq. Həm də nindi gənə problemalar bulsa da, Qur'an'ı olağa, Qur'an'a zor ixtibar birgənə görə, anı olağlağına görə, Allah Teala anım dərəcəsini kütərir. İndi Allah Teala hər bir bizgə də şuşu Qur'an bilən əğəməl qılırğa yazsaydı. Və səlamu aleykum və rəhmətullahi və barakatuhu.